24 noyabrda әниләр көне билгеләп үтелә. Без үз чиратыбызда кызыклы язмышлы хатын-кызлар турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Гел алга омтылып яшәдем. Сугыш чоры баласы, хезмәт ветераны Рәбига Дәүләтче кызы Галләмова үзенең яшәү принцибын шулай аңлата. Искә алырлык хатирәләр байтак аның тормышында. Дәһшәтле елларда трактор иярләгән кыз бүген 91 яшендә булса да зарлануны белми. 8 баласына гына түгел, 14 оныгына һәм 9 оныкчыгына да үз киңәшләрен биреп гомер кичерә ул. Turmuş şulay gına barmay, ak pılasası da buldu, kora pılasası da buldu. Bu kızım da başta 40 yıl işte bir gün больницада bulmadım. 6 bala doğup birisinde больницада tapmadım. Kişten bala doğaydı, irtegesin hizmetke gideydim. Рәбига апаны тыңнаган сайын тыңлыйсы килә. Һәр сүзе гыйбрәтле дә, мәгънәле дә. Тумышы белән Биләр районы Такталы авылыннан ул. Ишле гаиләдән, әти әнисенең беренче баласы. Шуңа да иртә кул арасына да керергә туры килә аңа. Сугыш башлангач та гаиләдә беренчеләрдән булып аны хәрәкәттәге армиягә җибәрәләр. Иң суык кыш сугыш елларында булды дип искә ала Рәбига апа. Ул вакытта аңа 19 яшь була. 652. Деген batalyonda действующий armiyada buldum. Немец самолетында көрдім. Немец самолеты бile соғышқан. Біздің истребитель летчигі Морозовны да көрдім. Өенә 1942 елны кайта ул. Озак та үтми кызны берничә яшьтәше белән тракторчылар курсына укырга җибәрәләр. Бу вакытта әтисе Дәүләтче абыйны да сугышка алалар. Эшәр смена эшләргә туры килде дип, ул елларның хәтер йомгагын сүтә Рәбига апа. Багы дигән гусеничный чурки белән эшли торган тракторда 3 смена эшлидем. Ул ремонтның дигәннән яңадан Поршинавай группа, шунun Поршинавай соцсатынан итү өчен Әминә дигән кыз белән эшләдек. 2 поршынны җилкәбезгә салабыз, 18 чакрым Биләр МТС, аның кольцаларын итәр, шатуннарын подгон итәргә, поршынга кольцалар кигезергә кирәк. Анда барып специаль авылда юк бит инде. Шуларны иртә белән китәбез, чабата киеп, тунда barıp bitkince çabatamızın tübü düşet oңашап. Әлі çabata tuğuçu ol yıllarda. Şunu şulayıptır barıp salırga kapıcık tayuğalaların. Barasın tağın bir niye var. Bizge 600 gram ipi verirler. Arış ipi. Ol ipinin təmi hazır dağıtla. Bir güne kapsam bitmez. Bir güne kapsam bitmez deyip bitken kıymayacağız kolaydık. Bunu şulay yaşadık. Гомер буена авыр хезмәттән курыкмаган Рәбига апа. Тормыш иптәше Сакипзадә абый белән 8 бала тәрбияләп үстерәләр. Аш суга, кул эшләренә уңганлыгы белән дан казана ул. Рәбига апаның матур итеп бәйләгән җылы шәлләре бүген дә яшьлек хатирәсен саклый. Заманында хуҗалыкта Чытавыт, Түбән Кама шәһәрендә химия комбинатында хуҗалык мөдире, сатучы булып та эшли ул. Кайда гына кем булып эшләсә дә, алдына куйган максатыннан тайпылмый. Намус белән хезмәт куярга, җәмгыятькә файдалы балалар тәрбияләргә тырыша ул. 3 kız, 3 malay buldu, 2 ügey kız buldu, 20 yaşa kadar üstürdüm. Bir tatu bulduk, avul üstünde bizim kıymetimiz bulmadı. Bütün üstüne benim sözüm zakonuydu. Üzüp alamadı, onlarga da aşağı bir, yatı bir, hizmet bir, söz bir. Сугыш һәм тыл ветераны Рәбига Дәүләтче кызы Галләмова бүгенге тормышын җәннәткә тиңли. Бөтен баласы да хәлләрен белешеп тора. 14 оныгы, 9 оныкчыгы эчендә кадерле зур әни ул. Бу тормышның ачысын төчесен татыган ак әби өчен шуннан да зур бәхет юк та инде.